Ел сайын дин картәшләребез белән бер рәттән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов килә. Бердә бәйрәм вагызын мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин сөйләде. Бәйрәм вагызында ул нинди кыйммәтләргә туктала? Бәхетле тормышның асылы нидән гыйбарәт? Ураза кайчан кабул була? Безнең репортаж. Балиллаху ямунну алейкум ман хадакум лил-иман. Казанда иртәнге 7-нче ярты. Төн болытлар арасыннан кояшлы көннең беренче нурлары чагыла. Бу мизгелләрдә башкаланың иң борынгылардан саналган Галиев мәчетендә Коръән аятләре яңгырый. Аны Коръән хафиз Сәйид Камал Сөенев укый. Ул Коръәнне 15 яшында ятлаган. Мисырда, Төркиядә белем ала, хәзер мөфтинең шәкерте. Иннаху алимун бидатис судур. Мөселманнар аны мәчетнең эчендә дә, урам якта да тыңлый. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та шушында. Бүген ул улы Искәндәр белән иде. Республика рәисе хакимияте җитәкчесе Әсгать Сәфәров, премьер-министр урынбасары Шамил Гафаров, Казан мэры Илсур Метшин да бирде. Дин әһелләре, аксакаллар, махсус хәрби операциядә катнашучылар, аннан ялга кайтучылар бер сафта. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Барча галәмнәрне юктан бар кылучы. Шул галәмнәрне тәрбия кылып, һәм үзенең төрле нигъмәтләре белән бүләкләп торышы Аллаһ субханаһу ва таалагә хәмд саналарыбыз, улуглауларыбыз булса иде. Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны сәламләп Владимир Путинның телеграммасын җиткерә. Ил башлыгы Россия мөселманнарының мәдәни, тарихи, гореф-гадәтләрне кадерләп саклавын, бәйрәмне гаиләләре белән үткәрүен, мохтаҗларга ярдәм итүен билгеләп үтә. Аннары бу минутларда трансляцияны караучы миллионлаган тамашачыга мөфти Рөстәм Миңнехановның котлау телеграммасын укый. Бүген бөтен дөнья мөселманнары бу изге айда Коръәни Кәримне күңелләргә игелекләре эшләр башкару омтылышын индерүе өчен Аллаһ Тәгаләгә ихластан мактау, мәдхияләрен күндереп дуа кылалар. Ураза гаяте безгә Аллаһның рәхмәте киңлеге, аның нигъмәтләренең кадере, рухи хазинәләребезнең, шуларның ин әһәмиятләреннән булган гаилә төзү, илаһи бүләк ана булу бәхете. Кардәшлек турындагы дини күзаллауларның кыйммәте хакында искәртә. Татар халкы рухи мәдәниятендә зур урын тоткан бу бәйрәмнең бөек асылы быел Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан илдә игълан ителгән гаилә елы чараларында да ачык чагылыш таба. Үз вәгазендә мөфти махсус хәрби операция темасына тукталды. Бер яктан илебезнең чикләрен дошманнан яклау, икенче яктан җәмгыятебезне әхлакый таркалудан саклау бурычы тора ди ул. Шуннан соң Камил хәзрәт вәгазь сөйләргә кереште. Әгәр кеше Рамазаннан соң да игелекле гамәлләрен, гыйбадәтләрен дәвам итә икән, уразасы кабул булган дигән сүз. Рамазан кешене яхшы якка үзгәртергә тиеш ди ул. Раббыбыз үзенең китабында бәхетле тормышның бөтен инструкциясын безгә язып калдырган инде. Иртәдән кичкә кадәр тормышны ничек җайларга, акча каян табарга дип баш ватасы юк. Анда уңышка ирештерә торган бөтен бизнес планнар һәм икътисади үрнәкләр китерелгән. Мисал өчен, мул бай тормышта яшәү өчен ике төп кагыйдә бар. Беренчесе рибаул харам, закат фарыз. Аларны каян беләбез? Әлбәттә Коръәннән. Сүзләрен дин галимнәренең фикерләре мисаллар белән дәлилли. Крокус Сити холда булган теракт Фәләстиндәге аяныч вакыйгаларга да игътибарын юнәлтте. Якыннарын югалтканнарга сабырлык, җәрәхәт алганнарга шифа теләде. Вагаздан соң мөселманнар Камил хәзрәт белән бергә бәйрәм намазын укыды. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Ар-рахманир-рахим. Галиев мәчете 350 мөселманны сыйдыра. Ишек алдында да намазлыклар җәелде. 650 кеше мөфти җитәкчелегендә узган намазга кушылды. Бәйрәм чарасын ТНВ Татарстан, ТНВ Планета телеканаллары туры эфирда күрсәтте. Вакыйганың һәр мизгелен мөселманнар башкарган гамәлләрнең асылын тамашачыга хезмәттәшебез Ләйсән Хөснуллина белән Россия Ислам университеты мөгаллиме Роман Зиякаев татар һәм рус телләрендә җиткереп барды. Кадерле дуслар, сез ураза гаетен турыдан-туры